Biz aman vayimsiz bulabız iken, көңілімізде қуанып кесе yok екен, Аллах'та шүкір кесе yok екен, Аллах'та тұтырғадан кейін болсын. Соңа көре, әрбір болған етапында біз енді шұртанып қашалдыға тиіш, әменде шын көңілден ихласықпен Аллах'та шүкірлерімізді жеткерге тиіш. Соңа көре, шул күндердің бүгін жұма күндердің ең зорларынан бірсі, жұма күнін зорлап біз енді дұға да қылып Аллах'та рахматы білән. Әменде біздің жұма намазынан соң қылачақ ай қою İki belki manarağa devletlik ekran, iki meleki manarağa ayıp uyut tantunası bulan. Aminden de kimden bir katı işler olmasa sabırla kılıp vakitini sarf eti oluşulayı olsun yapıra bir sadaka. Bizim hikmetlerimizden birisi akşamına tuğul, bizim en kadirli vakitimizde. Ne paydır bara sorunga biz meşitte ayıp uyuğa tutsak akşamın tuğul, akşamın bu şartların vakitimizde şulayıp sadaka olup gidecek Allah'ta karşısında. Соңғы аңда қаршылық қатынасып жүр. Һәм бигрәк тә безнең иртәгә көн, айрым көн билгеле, иң бу арада зур шундый эшләрнең берсе булачак инде, зур гөмбәзгә ай кую. Һәм инде шәһәрдән күпкенә кешеләр киләчәкләр, шәһәрнең җитәкчеләре дә киләчәк, һәм аларның инде монда өлешләре бик зур икән, үзегез чамалыйсыздар. Шул күңелем биреп безнең глава йөри, шушы мәчетне үзенең мәчетен дип һәр көн булмаса инде үзе кереп контролер итеп чыгып китә. Түзелүчеләрен карап, үзенең шәхси акчаларын да ярдәм чыгара, һәм инде бөтен кешене бергә оештырып йөрүче, иртәгә ул да инде катнаша. Шуңа күрә ул килеп без килмәсәк, ул инде шулай хөрмәт итмәү килеп чыга кешене дә һәм Аллаһтан, чөнки Аллаһтан билгеләгән безнең шәһәребезгә куйган, билгеле вакытта билгеле кешене куйган билгеле эшкә, һәм аның иң зур вазифалары ул үзенә аңлый, инде шушы мәчетне җиткерү. Шуңа күрә инде без аңарга ярдәм күрсәтергә тиеш, һәм инде иң ярдәмнең иң күбе инде катнашу шушындый үзгәрешләрдә ай кую. Иртәгә булачак сәгать 11-дә Аллаһның рәхмәте белән башлап, өйлә намазын иртәгә шулай шунда шу төзелештә укыйбыз. Чөнки күбрәк укыган саен ачылу мизгелләре Аллаһка безгә якын әйтә, Аллаһка күрүче, тәгъмитләргә белүче. Әгәр дә без чын күңелебездән омтылабыз икән, үзебезне шунда күрәбез икән, бәлки көчлек бар икән, анда кереп намаз укыйбыз икән. Аллаһ bu yıllardan tağında tizleytirken mümkün. Şuna göre ertəgə üzerinizdə 50 dində olmayan kişilərə gelirken mümkün, qarab durub qıyın түгел, qatnaşırğa bu işdə təkbir edib durur, Allah'tan Allah'tan etib durur, hər kişinin bir təkbiri, o indi Allah tarafından çiftiri son alınca qalmıyor. Bizim bu cəmiyyətdən çəkişi vurup Allah'la bu məşini dizərək yollarını açacaq, bizə düzüb bitirgə. Şuna göre indi bu buldu mikrofonu tekşirib qarау керектен қарағанда, екінші қарағанда әзірләнү булды. Һәм инде бүген безнең җомга намазы үткәрәчәк шәһәребезнең мөхтәсибе Әлфәс хәзрәт. Һәм шуннан соң инде без барачакбыз бергәләп ай куюга 2 манарага тамамлыкка төшәм. И һәм на русском языке получается, бөтен кешеләр татарча аңламаса, у нас перед глазами происходит, вы видите, как можно сказать, муджиза или чудо Всевышнего Аллаха. Сколько лет пустовало это место, сколько лет мы ждали этого момента. И вот уже для нас стало привычным. Мы проходим мимо и говорим, вот сегодня сделали вот это, сегодня один минарет, сегодня туда полумесяц поставили. Для нас становится это обыденным. Поэтому нам надо стараться, чтобы это не было обыденным, чтобы мы шукр благодарили Всевышнего Аллаха за то, что Он нам открывает такие дороги. Вы видим везде, не везде так дорога открывается. И мы много лет молили Всевышнего Аллаха, обращались к духа с мольбами. И Всевышний Аллах, видя наше отчаяние, видя наше стремление, открывает нам дорогу. Поэтому мы должны каждый этап с благодарностью воспринимать, шукр намаз читать. И сегодня у нас будет установка полумесяца на 2 минарета. Когда-то на этом месте был пустырь, сейчас 2 минарета уже возвышается. Поэтому самое главное принимать участие, потому что можно жертвовать своими деньгами, а можно жертвовать своим временем для благого дела. Это тоже капитал человека, самый ценный капитал. Поэтому сегодня после джумпа намаза все продолжаем на установку полумесяца. Это уже для нас стало привычным, и это плохо. Мы должны искренне радоваться в душе, что Всевышний Аллах позволил нам в самом лучшем месте города, это центр города, самая дорогая земля,
самое видное место, и там мы будем установить полумесяц, а приходит человек 20-30, как будто это каждый день мы полумесяц устанавливаем. Поэтому и сегодня, и завтра на самое главное торжество будет торжественное мероприятие, установка полумесяца на главный купол с участием главы города, который считает, как бы, что это его стройка, он взялся за это дело, и Всевышний Аллах в нужное время поставил нам головой нужного человека, который взялся за это благородное дело. Мы должны, конечно, тоже участвовать в этом деле, прийти, поучаствовать. Такбир, Аллах говорит, возвеличие Всевышнего Аллаха. Поэтому ждем вас завтра к часу, к 11 часам, настройка. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.